шикелле. идил, хаварис шикелле, туркмнернин, бир хакса кешу утрип юрушлернин, шуай мусульманларга текфир ясаушларга, текфир ясаушларнин юллары, амаллары дурсту улгин исбат ите. Амадыгыз мы? Без не пиамбары не сага шафрды, мархамат нулка, игилекка, хамин кеше, Аллахнин Аламнар Роббысының үзенә мархаматлы итәсе килсә, унасәшләргә тиеш, җирдәгеләргә мархаматлы һәм рәхимле булырга тиеш.